Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хәрбилер үшін прәннек. Бұл битгоди гына кулышы түгел, бұл игілік һәм патриотизм дәресі. 27-ші балалар бақшасында тәрбиеленушілер солдатларға күштәнәш әзірлейлер. 50 еллык тарихы булган бина Кармалы авылында Башкарма комитет бинасында капиталь ремонт тәмамлана. Кайгылы хәбәр: 77 яшендә күренекле акушер-гинеколог Татарстан Республикасының атказанган табибы Марс Хафизов вафат булды. Яшьләр өчен яңа мөмкинлекләр. Түбән Камада беренчеләр йорты ачылышка әзерләнә. Көндә 350дән артык ират өчен өстәл коралар. Үзәк мәчеттә авыз ачу мәҗлесләре оештырыла. Барысы да өйдәге кебек тәмле. Бүген 27-нче балалар бакчасында хәрбиләр өчен прәннек акциясе узды. Сабыйлар имбирле ризыкны үз куллары белән ясап, аларның өсләрен рәсемнәр белән бизәделәр. Бу эшне нәни Түбән Камалар зур ярату хисе һәм тырышлык белән башкардылар. Тулырак алдагы материалда. Таныш булмаган әмә якын кешеләр хәрбиләр өчен сабыйлар прәннек әзерлиләр. Татлы ризык өстен патриотик символлар, матур рәсемнәр һәм изге теләкләр белән бизиләр. Һәр сүзләре гади, тирән мәгънәле, күңелгә үтеп кирлек итеп язылган. Бұл битгоди гына кулышы түгел, бұл игілік һәм патриотизм дәресе. Шулай итеп, балаларның саф ачык йөрәкләре белән солдатларның авыр җаваплы бурычлары арасында гаҗәеп күпер барлыкка килә. Глазур һәм бизәкләрдән торган күпер шынлыкта бәк ныклы, чөнки ул ихластан һәм җылылыктан төзелгән. Бүген 27-нче балалар бакчасында хәрбиләр өчен прәннек акциясе узды. Бу чара бөтен коллективны берләштерде. Имбирле ризыкны сабыйлар, аларның әти-әниләре һәм бакчаның ашхана хезмәткәрләре бергәләп әзерләде. Әлеге җылы идеяны без хуплап алдык һәм балалар белән мастер-класс оештырырга булдык. Бакча коллективы махсус хәрби операциядә катнашучыларга даими булыша. Гуманитар ярдәм җыялар, окоп шәмнәре ясыйлар, татлы ризыклар әзерлиләр. Өйдән килгән күчтәнәчләрне солдатлар зарыгып көтәләр. Алар күңелне җылыта, яшәргә һәм алга таба көрәшергә көч бирә ди ил сакчылары. Альбина Вәлиева, Александр Халин, Александр Лихачев, НТР яңгылары. Түбән Кама районының Кармалы авылында 50 еллык тарихы булган Башкарма комитет бинасында капиталь ремонт тәмамлана. Объектны яңарту Республика муниципаль берәмлекләр советы ярдәме белән мөмкин булды. Соңгы 50 елда беренче тапкыр биредә электр үткәргечләре тулысынча алыштырылды, түшәмнәр, баскычлар һәм идәннәр яңартылды. Эш мәйданы 168 квадрат метр. Подрядчы эшне кыска вакыт эчендә, нибары 1 ай эчендә башкарып чыкты һәм хезмәткәрләр үз урыннарына кайтачак. Башкарма комитеттан тыш бу бинада авыл мәдәният йорты да урнашкан. Авыл халкы тырышлыгы белән бинаның тышы яңартылып тора. Кунаклар килүенә идәннәрне, стеналарны һәм түшәмнәрне буяганнар, баскыч мәйданчыгын ремонтлаганнар. Кайгылы хәбәр. РСФСРның халык мәгарифе отличнигы Татарстан Республикасының атказанган укытучысы Евгения Тупикова 88 яшендә вафат. Мөхтәрәм Түбән Каманың хезмәт стажы 46 елны тәшкил итә. Түбән Кама педагогика училищесының директоры итеп 81 елда билгеләнгән. Аның җитәкчелегендә уку йорты республика мәктәпләре өчен кадрлар әзерләүнең мөһим үзәкләреннән берсенә әйләнгән. Училищеның күп кенә чыгарылыш укучылары Евгений Ильиничны үз остазы дип саныйлар һәм аның профессиональ үсешенә керткән өлеше өчен рәхмәт белдерәләр. Хушлашу мәрәсиме 13 мартта 10 сәгать 30 минутта Түбән Каманың Воскресение Христово храмында узачак.
Бүген тагын кайгылы хәбәр килеп иреште. 77 яшендә күренекле акушер-гинеколог, Татарстан Республикасының атказанган табибы Марс Хафизов арабыздан китте. Ул гомерен медицинага багышлады. 15 ел 2 номерлы шәһәр хастаханәсен җитәкләде. Моннан тыш күп еллар Түбән Кама наркология диспансерында хезмәт куйды. Киң җәмәгатьчелеккә Марс Хафизов танылган табиб кына түгел, сәләтле шагыйрь һәм язучы буларак та билгеле. Ул 14 китап һәм 200-дән артык җыр авторы. Марс Хафизов Татарстан Республикасының Югары Советы депутаты буларак та актив эшчәнлек алып барган. Хушлашу мәрәсиме иртәгә 13 мартта иртәнге сәгать 10-да Үзәк мәчет территориясендә узачак. НТР коллективы Марс Хафизовның туганнары һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Нишләр идем әгәр сине булмасаң, таңнарымда назлап уятмасаң, кайгы шатлыкларга карамыйча, бердән-берем дип яратмасаң. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез безнең номер 8917 90 73 077. Быел апрель айында Түбән Камада беренчеләр йорты дип исемләнгән яңа мәдәни мәгариф үзәге ишекләрен ачачак. Бу учреждение Россия күләмендә пионер булачак, шәһәрнең өстәмә белем бирүнең барлык юнәлешләрен үз канаты астына җыячак. Түбән Кама мэры Радмил Биләев шатлыклы яңалыклар белән уртаклашты. Бинада ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Беренче катта инде Түбән Каманың мактаулы гражданины учреждениегә исем бирелгән Илдус Садыйковка бюст куелган. Холл диварларын ике телдә рухландыручы язулар, шулай ук яшь буынны илһамландыру максатыннан беренчеләр хәрәкәтенең актив катнашучыларының исемнәре бизәячәк. Бинаның икенче каты бәйрәмнәр оештыру, мөһим чаралар һәм очрашулар үткәрү урыны булачак. Элеккедән балалар һәм яшьләр иҗаты сарае буларак билгеле булган объект реконструкциядан соң беренчеләр хәрәкәте катнашучылары өчен милли проект яшьләр һәм балалар кысаларында тормышка ашырыла торган, үз талантларын үстерә һәм фикерләр таба торган урынга әвереләчәк. Ифтар ураза тотучыларны бергәләп табын артында җыя торган кичә. Рамазан аенда Үзәк мәчеттә авыз ачу мәҗлесләре көн дә оештырыла. Анда 350-дән артык ират өчен өстәл коралар. Кунаклар чакыру гадәте дә бар. Бу юлы журналистлар һәм халык белән эшләүче белгечләр килә. Очрашудан хәбәрчебез материалы. Мәчет ашханәсендә эшнең кызган чагы, биредә көндә берничә кастрюльдә аш пешерәләр. Менюда шулай ук пылау, яшелчә салаты, чәй белән тәмтымнар. Хатын-кызлар бүлмәсендә өйдәге кебек җылы, рәхәт мөхит. Түгәрәк өстәл артында журналистлар, язучылар, халык белән эшләүче белгечләр. Алар ифтарның хөрмәтле кунаклары. Без бу шушы изге ураза аенда, безнең традиция буенча елда без шушы мәчеткә җыелабыз, бергәләшеп, кызлар белән, бергә эшләүчеләр белән, хезмәттәшләр белән дуалар кылабыз, хәзрәтне тыңлыйбыз. Ният безнең бөтенебез өчен һәрберебезгә ныклы сәламәтлек, дөнья иминлеге, инде сугышлар бетеп, тыныч тормышларда яшәргә. Бүгенге мәчеттә оештыра торган безнең ифтар, ул көне буе ашау ишедән тыелудан соң тамак ялгау ашау түгел, вәгазь тыңлау, ниндидер бер файдалы гыйлем, фикер ишетү, тормышка икенче төрле караш булдыру дип аңлыйм инде мен. Шуңа күрә аларның әһәмияте бик зур. Менә бигрәк тә бүген бит журналистлар җыйдылар. Без халык белән эшләүче кешеләр. Бу безнең өчен бигрәк тә әһәмиятле саныйм. Күрше залда иратлар Үзәк мәчеттә көндә 350-дән артык кеше өчен табын коралар. Бу изге эш хәйриячеләр ярдәме белән башкарыла. Илдар Булатов ел сайын ураза тота. Рамазан ризыкның кадерен, мохтаҗларның хәлен белә, сабыр итә, игелекле эшләр кыла торган ай ди ул. Һәрбер нәрсә Аллаһ Тәгалә безгә кушкан бер ул инде безнең өчен барыбер безгә файда аннан һәм без аны теге ниндидер күп сораулар бирмичә инде тыңлап безгә Аллаһ нәрсә кушканын шуның өчен иң беренчедән шуның өчен үтибез.
Изге ой 29 көн дәвам итәчәк. Аның соңгы көне 19 мартка туры килә. 20-се мөселманнар ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Бу көн республикада ял көне дип игълан ителгән. Альбина Вәлиева, Максим Липин, НТР яңалыклары. Иртәгә Рамазан айының 23-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 13 мартта җомга көнне кояш 5 сәгать 54 минутта чыга, сәхәр 3 сәгать 50 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 37 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары mübarәк булсын. Аллаһ Раббыбыз Коръән китабында әйтә: "Эй иман китергәннәр, сабырлыкка һәм намазга сыеныгыз. Дөреслектә Аллаһ сабыр булучылар белән бергә." Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемебезгә рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Хәерле кичләр сезгә.